Vagap festivali o'tdi. Biz bir kutib aldık bu festivalni. Bu Tatar festivaline kişilerin kilovi, yaşlar mında yığılıp kelip barsa da bu bizni bik şatlandıra, bu bik zor narsa Moskva yaşların için, Moskva Tatarların için. Vagap festivali bizning milletni saqlaydi, dilni saqlaydi, bizning burun gadaklarning folklor kuylarini saqlaydi. Şunlar biz onu bik jaratib kutib turamiz. Şunlar biz mında bik jaratib barımızda yığılıp kelamiz. Kapatılmaz mum ağlar, Reşit Vahap'la mumlarına uralıp kala, yüreknin şiddet olar. Allah vergen olup dolan, dolaplarına tutuşa. Elfiyeler, Abdullalar, Hayder, ilhamlar aşa. Halıq bulgaç, ışık tutamaz, ışıksız mizgirler olma. Varisların yonalığında, tutaş manılardan gına. Bizning shtab bir konsertda Moskvada shtabsiz hali uzmay. Bugün shtab kishilari mında 100 kishi bo'ldi. Bu 100 kishilar uram kishilari tug'il. Bular kishilar jirni, tatar mong'on, tatar jirin, tatar kuylarin jarata turgan, ting'nay turgan kishilar mında jiyildi. Mında bo'ldi, значит, 20 председателей татарской автономии молодежной keldilar. Bo'ldi Совет молодежи polprietstva. Bik yaxshi konsert, bik mina men chiqqanda kishilarning ko'zlarida, qiyofatlarida shunday kanagat bo'lib kishi ketdi bugun. Tatar tilini unutmaska, Tatar jırını unutmaska. Benim dostlar var Moskova'dan. Tatar tilini unutmuyorlar, jırlarını tınlıyorlar. Tatar tilinde
Менә шундайдан телим. 2004 yıl yazında başlanıp gitken festival menayinde 14. yıl devam eder. Onun neticesi Raşid Vahapov, Haydar Begiçev, İlham Şakirov büyüklerine ıldılışı yama tavuşlar, mertebeli festivaller, konkurslarda jengişi, muzikantlar. Әйе нәтижеләр шуннан да куанырга дуслар. Фестивальнең максаты изге, төрле төбәкләргә, илләргә сибелеп яшәүче халкыбызны берләштерү, милләтпәрвәр җанлы, халкыбызның үткәненә, мәдәни мирасына, җырның сәнгатенә битараф булган, аларны килер буыннарга җиткерә алырдай талантлы яшьләрне үстерү. Şükür андый яшьләребез бар. Һәм бүген сәхнә тоткан яшьләребезне без горурланып Вахапов оныклары дип атыйбыз. Festival konkursunda katlaşan katılışlar sonu ise yıldan yıl arta bара. Misal için 2013 yılda konkursta katlaşan katılıp 33 varize kelgen bolsa, 2015 yılda 97'ge җитте. Bu yıl ise uyuşturucu komiteti 122 varize тіркәде. Фестивальнең оештыручылары Татарстан Республикасы Президенты ярдәме белән Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы, Рашид Вахапов фестиваленең кайгыртучылар советы һәм Рашид Вахапов исемендәге Татар мәдәнияте фонды. Һәм Мәскәү шәһәрендә концертыбызны Татарстан Республикасының даими вәкиллеге ярдәме белән Globex Promotion компаниясе оештырды. Сәхнәдә фестивальнең иң яшь birinchi daraja laureat ismine layık bulgan Kazan'ın Tatar İngiliz Mektebi o'quvchisi, Tatar Shirin Голос proyekti aşa bütün dünyaya tanıtkan Zayda Muhammadjanova. Tatar Halk Shirin Sanmarsu. Boyalarda Tatarstan'ın ot kazanan artistleri Rinat Valiyev ve İldar Salamov. Рашид Вахаповның фестивале, концерты. Бүгінгі біріншіден мұнда бұл концертқа яшьләр килде, бөтен Мәскәү килде дип уйлыйм. Һәм ул аларны берләштерә, һәм алар монда аралаша алалар, һәм шундый бик мөһим музыкаларны тыңлыйлар. Мәсәлән, менә хәзер фортепианода да уйнадылар. Яхинны, Сакмарсу, Бедрә таулар, шундый мөһим җырлар, алар безгә бик кирәк. Хәзерге яшьләр шундый җиңел генә музыка тыңлыйлар. Шундый җиңел генә музыка, ул мәсәлән, бас кызым әпипә, шундый күбәләгем, менә шундый
шундый зур музыкаларны яхин кебек алар тыңламыйлар. Һәм бу концертның роле шунда дип уйлыйм, менә шул безнең яшьләребезгә шул музыканы җиткерергә. Тарих кабатлана, мондый татарның авыр вазгыяты элек тә булган, кабатланып торган, һәм без тарихтан беләбез, бик авыр елларда да татар халкын ике төп фактор саклап калган. Ул ислам дине һәм татар җыры. Һәм бүгенге көндә дә, бүгенге вазгыятьтә дә, бик авыр вазгыятьтә дә, әлбәттә, безгә ниндидер яктан без артка китәбез икән бит. Менә Ленинның әйткәне бар бит. Шаг назад, два шага вперед дип бит. Менә без шул позициядан чыгып, без теге яки бу үзебез теләгән өлкәдә бик эшли алмасак та, татар милләтен, татар мәдәниятен үстерүнең башка юлларын эзләргә тиеш. Һәм шуның бер юлы, әлбәттә, ул татар җыр сәнгатен үстерү, аны кулач итеп үстерү. Әмма ләкин бу җәһәттән мин бер чумна белдерәсем килә. Соңгы вакытта шундый бер бик ямьсез тенденция бара. Нәрсә булса булсын, бары тик татарча булсын дип. Мин бу позицияны дөрес дип уйламыйм. Чөнки без теге ниндидер массага ирешик дип, шундый үз максат куеп, нәрсә булса булсын, бары тик татарча булсын дип, үзебезнең зур, бөек сәнгатебезне югалтырга мөмкин. Мәсәлән, без аны үзебезнең Вахап фестиваль җитәбез, безгә әйтик шул Мәскәүдә тамашачы җыю җиңел түгел. Моның сәбәпләрен беләм, чөнки мәсәлән, безнең алда 5-6 бер бик түбән дәрәҗәдә концерт була. Анда вакыт-төяк җырчы катнаша. Менә бит безнең хөрмәтле президентыбыз булды шушы көннәрдә Барыс медиада. Һәм ул нинди сүз әйтте? Тузга язмаган җырлар яңгыратмагыз дип. Бу гениаль сүзләр. Президентлар бер кайчан да бара тик бәгән әйтми. Татарны саклаган беренче нәрсә динебез. Чөнки менә безнең тарихыбыз бик озак һәм без анда төрле вакыйгаларны уздык. Һәм шулай ук милли гырыф-гадәтебез, милли моңыбыз, милли телебез, буларны да Шиһабуддин хәзрәт Мәрҗани дә үзенең бик күпләребезгә мәгълүм булган сүзендә әйткән. Шуңа күрә менә бүген Татарстанда гына түгел, төрле өлкәләрдә яшәгән милләттәшләребез белән эш алып бару бик мөһим. Ул эшләр бара. Ләкин менә Мәскәүдә бик төрле милләтләр яши, төрле халык яши. Бер төрле саннарга күрә монда 300 мең, бер саннарга күрә 700 мең, бер саннарга күрә миллионнан да артып киткән татар милләттәшләребез яши дигән сүз бар. Күпме генә булмасын, безгә безнең менә милләттәшләребезне бигрәк тә яшьләргә менә шул татар милли дини ояткыбызны салырга кирәк. Бигрәк тә тел мәсьәләсе һәм милли җырмың, милли театрларыбыз булсын. Ул ук мәчетләребездә дә аның тирәсендә хәзер милләттәшләребез белән бергәләшеп ниндидер яңа яшьләрне кызыктыра торган формалар табып эш алып барырга кирәк. Әгәр дә без телебезне, үзебезнең мәдәниятебезне, әдәбиятыбызны һәм динебезне югалтсак, ул вакытта милләт буларак, шәхес буларак югалачакбыз. Безнең 1000 еллык дан тотарлык, горурланырлык тарихыбыз бар. Шуңа күрә бу байлыктан акыллы кеше бер качан да ваз кичмәс дип уйлыйм. Bilgisi
de 40 yıldan artık Tatar jırı, Tatar mumu deyip can atıp halkıma hizmet eteyim deyip Tatar dilinin, Tatar mumunun bir kichkine bulsa da tiragi bulayım deyip yaşayan kişi, hizmet etken kişilerden birisi. Şolay benim içimden de İsen Haydar Begiçev benim halajifetimde şunday idi. Bugün o Tatar halk yazıcısı, ulug' yazıcımız Muhammed Mehdiyev'nin bunday sözleri var. Yoldu büyük, verdi büyük, bağ büyük. Emme almağaçların Balamişkinlerini icat etken Tatar halkı da büyük bir eğitip kalırgan sözler var. Eğer Renat Balamişkinler Nilgar Tatarları geldik. Bizim yaklaşımız Vakapov isimindeki festival. Yerçilerin tınlarga Vakapov'un repertuarını alıp barışı yaş yerçiler Reniz Gabbazov, Gülşiren Abdullina, Azat Abitovlarını Jırların tınlarga geldik indi yaratıp Tatar tilini, Tatar jırların Kazanda yıl sayan şuşu festivalini kuzatib boram.
йөрим, рәхәтләнеп, үзебезнең татар, моңлы җырларыбызны тыңлап, ниндидер дәрт күземә алам, ниндидер хис тойгылар белән кайтып киләм. Һәм шундый очраклы рәвештә бүген Мәскәүдә булуга карамастан да шундый концерт булу белгәчтен мин шушы концертка шушы концертны һич тә калдыра алмадым. Халкы нәрсә дип әйтәсем килә, шундый концертларга йөрсеннәр. Безнең татар моңлы җырларыбызны тыңласыннар. Ул безнең киләчәгебез, безнең татар телен укымасы өчен шундый җырларыбыз кирәк. Яшьләр монда күбрәк килсәләр иде, әйбәтрәк булыр. Күп картлар килә, чөнки аларга бу оша инде. Молодежь күбрәк монда катнашса иде, килсә иде, җырласа иде, җырларны белсә иде, бигрәк әйбәтрәк булырдыр инде. Булар иде. Чөнки Мәскәүдә татарлар күп бар. Ләкин күбесе мондай татар мероприятияләрдә катнашмый. Мондай моңлы җырларны да ишетергә күп чара булмай, шуңа мондай концертлар булган саен килергә кирәк инде. Бу Вагап исемендәге фестиваль концерты татар яшьләрен берләштерүдә бик зур әһәмият уйный, әһәмияткә ия. Мәскәү татар яшьләрен һәм Россия татар яшьләрен берләштерүгә бик зур көч куялар. Бик матур концерт, миңа үземә Сәйдәнең җырлаганы бик ошады. Һәм башкаларны белеп тә бетермим, бик матур, бик яхшы җырлыйлар, тавышлар бик матур. Ошый концерт, ләкин менә миңа тагын да күбрәк милли моңнар булса иде, тагын да ныграк ошаган булыр иде. Менә күрдегез бит, ничек каршы ала Мәскәү халкы чып-чын татар иҗатын хәтерли, аларны белә, сагынып торалар. Менә бүген мин әйттем инде, бу Вахап фестиваленең лауреатларыннан шундый хәзер безнең татар сәхнәсендә кешеләре бар. Алар татар мәдәниятын күтәрерлек кешеләр бар. Бөтенесен фамилияны әйтеп белергә дә түгел. Илхам Шакиров башында торгач бу шундый зур эшне, аның файдасы бик зур. Аннары икенчесе, менә бүген сәхнәдә төрле төбәкләрдән кешеләр булды. Башкортстанда бар, Чувашстанда бар, Мәскәүдә бар, бөтен җирдән. Шуның өчен ул татарларны берләштерә торган нәрсәдә. Иҗади гына түгел, татарларны берләштерә торган. Яңгырада сәхнәдән сүзләр, дуслар, туганнар. Бөтен монда килгән кеше барсы да дуслар, туганнар булып тыңлап кайтып киттеләр. Алла бирсә, икенче елга алар тагын киләчәкләр. Алар инде хәзер мискенләп йөрмәячәкләр. Безнең татар теле бетә икән дип күреп, шатланып, Алла бирсә әйтерләр, безнең бар әле япь-яшь кешеләребез бар, япь-яшь җегетләр, кызлар бар, алар татар телен саклыйлар, татарны сакларлар, без алар янында онытылмабыз дип. Hörmətli tamaşaçılar, dostlar, doğanlar, şunun bilen Rəşid Vagapov festivali konserti axırına yaxınlaşdı.